Кыздар, малайдар. Сәлам, Асия апай. Бу бисралар тагы нимә кыланалар ул? Уф, Асия апай, көскә туктаны. Сикаклай, хәл дә бетерде. Куркыткасына туктаным, Асия апай. Шулай икән дә, сикаклау яки тамак сакыру ул осколык тотып дигәндә аңлата. Шулаймы, йомыр баштарым? Әйе. Дәрестә тамак сакыра башлаган имештәргә. Битте башында усакта. Кыздар, көлмәгез. Бу бит табигый хәл. Ниңә кеше осколык тота? Кеше саманнан таш күп итеп ашаһа, тура итеп ултырмаһа, күп итеп көлһә, осколык тота башлай икән. Без һиңа әйттек бит куашама дип. Ярай, һүз көрәштермәгезләр. Безне карап утырасы кыздар, малайдар. Әйдәгезләр, без сезнең игътибарыгызны тикшереп караек. Бүген Сәңгелдәктә ни хакында һүз бара? Ягез әле, кескәйдәр, дөрес җавап кайсы һүрәт астында? Хайлагыз. Дөрес. Нишләп тамак сакыра? Кешелә эске агзаларды һәм үзәк нерв системасын тоташтырып торган бер нервы була икән. Ул гизеп йөри торган нервы дип атала. Чөнки ул тын алу юлларында, ашказанда күсеп йөри. Бына шул нервы эшмәкәрлек иткән сакта тиз генә хәрәкәтләр барлыкка килә һәм тавыш сыга. Был осколык тоту дип атала. Был табигый хәл. Шуга ла үзегезне тыныс тотырга кирәк. Гадәттә, был күренеш ничек барлыкка килгән, шулай капыл туктый. Ой, гафу итегез. Аңлашылдымы хәзер бараһыла? Әйе. Янһүрәт күрһәтәбезме бүген, Асия апай? Әлбиттә күрһәтәбез. Тик ниндәй янһүрәт карайбыз һуң? Хырланмаган ак тулыпты. Ягез улай булгас карайык. Төн уртаһында кайда киттең? Ялкытты был бүре. Төне буе олый да олый. Ә мин йоклай алмайым. Ә ниңә ул айга карап улый, беләһеңме? Чөнки ул айдан төшкән. Шугалыр.
Кайдан гына беләһең һин уны? Һин бит хатта астрономия журналының һуңгы ханында тотып карман. Бына тагы, нимәгә ул миңа? Мин былай да барыһын да беләм. Онда нимә тиелгән? Бына, мәсәлән, Хорутунов дигән профессорның мәкаләһе. Ни өчен бүрләр айга карап булый? Ул былай дип яза. Имеш, бүрләр миллион ел элек Ергә айдан килгәннәр ди. Шуннан улардан башка янлектер барлыкка килгән диелә. Шуңа ла хәзер бүрләр айды хагынып айга карап булый икән. Улар кире айга кайтып китәргә теләй, тик нишләптер килеп алусы юк ди. Шуңа ла улар төн йөтү менән үзләренең тугандарын сакырып улыйлар ди. Нимә алар хәзер төне буе олы ясактармы инде? Мин кайдан белим? Белмәй. Олай булгас, уны кире айга ибәргә кирәк. Кире ибәргәмеш. Нисек? Уныһын хәзер уйлап сыгарабыз. Пилот кабинаһы бына ошолайрак буласак. Айга кәстүрле сосакмы? Вәт башы үзеңдә. Двигатель кайда? Мин бар нәмәгә лә иҗади карайым. Доскаем, әйдә. Тик ракета көсе. Ракета көсе тегендә. Эш менән булһаң, арурак булыр инде. Эй, һин әйткәнсә мин алют. Шулай итеп, без бүрене кирайга осыра аласакбыз. Әйткәндәй. Кайда һуң ул? Айда бит. Тугандары, дус-иштәрең дә шунда. Хәзерлек тамам. Игътибар. 5, 4, 3, 2, 1. Киттек, остов! Bir sekund. Aşağıda slosaş, afarin. Ayga, burada ayın. Nokta. Hayda gittim. Bunda tugel. Bunda tugel senin mi? Bana kayda kilip düştün ha? Biz bit ayga asabız. Ay teginde. Мен кайда асканымды күрмәйем. Күрмәймеш. Әйтер инем. Пүй. Тукта. Кайда киттең? Эй. Булмас һеҙҙең менән. О, ак тулып, айга асманыңмы ни? Осорың бында һеҙҙең менән. Ярай, үпкәләмә. Бына кара, яңғанда нимә тиелгән? Профессор Тойштабанов язган. Профессор Хорутуновтың мәкалендә килтерелгән факттар дөрес түгел. Чөнки бүреләр айдан түгел, аюлардан килеп сыккан. Һәм улар үз сиратында етегән йондоҙлоғынан килгәндәр диелә. Шулай булгас, бүрене бер кайдала осырмаҫҡа. Шулаймы? Эйе. Сипылдак. Етегән йондоҙлоғона күпме осорға? Шу аюҡайҙар мажараны тауып ҡына торалар. Шулай шул. Кескәйҙәр, һеҙгә һүрәт оҡшағандыр, шулаймы? Беҙгә әүән баҙарына китергә ваҡыт. Тыныс йоҡо. Тәмле төштәр, ҡыҙҙар, малайҙар.